Татарстан буйлап сабан туйлары гөрли, милли бәйрәмебезнең йөзе кашуы әлбәттә татарча көрәш. Һәр районның батырлары билгеле һәм безнең бүген кунакта Сабан районы яшьләр арасында абсолют батыр Рифат Ахунҗанов һәм Балык бистәсе районы абсолют батыры Айзат Зарипов. Хәерле кич, егетләр. Менә сабан туй дигәндә ул барыбер башка төрле көрәш инде. Рәсми ярышларда бер төрле көрәшәләр, сабан туйларда бөтенләй икенче. Айзат, синең өчен сабан туйда көрәшү нәрсә ул? Сабан туйларда көрәшү аерылып тора инде соревнованиеларда. Анда кагыйдәләр буенча күбрәк көрәшсәң, сабан туйда шул ук зрелищность дип атарга була инде. Халык карап тора, туганнар, җан атучылар күбрәк, тавыш. Шул. Һәм яшьләр арасында менә ничегрәк сиңа, Рифат, көрәшү? Чөнки олылар арасында аңлашыла. Әлбәттә, анда инде бөтен игътибар төп батырга юнәлгән. Менә яшьләр арасында игътибар үсә башладымы көрәшкә? Көрәшкә яшьләр арасында бәк игътибар бәк зур. Миңа менә бу сабада батырга бәк дәрәҗәле булгандыр инде. Бигрәк тә сезнең көрәш районы булгач әле. Бик дәрәҗәле булды. Көтеп алып, әзерләнеп, бик көткән җиңү булды. Үзең узак көрәшәсеңме инде? Ничә яшьтән көрәшә башладың? Мин үзем беренче класска кергәндә уже тренировкаларга йөри башладым. Аңарчы әти белән бергә йөри идек тренировкага. Шул беренче класстан соң үзем йөри башладым. Спортларга иртә белән, кич белән йөгерә башладык. Көрәш нәрсә ул синең өчен? Менә ничегрәк алып барасың күнегүләрне, атнага ничә тапкыр шөгыльләнәсең? Атнага без үзебезнең авылда 3 тапкыр әзерләнәбез. Казанга киткәч, атнаның көн саен спортзалда үткәрәбез, әзерләнәбез. Азат, сездә ничегрәк көрәшкә мөнәсәбәт? Сезнең районда менә ничегрәк көрәшкә игътибар бирәләр? Без беләбез бит, электән шулай ук сезнең Балык бистәсендә көрәшчеләр шактый күп иде, танылган көрәшчеләр дә байтак. Хәзер мөнәсәбәт ничегрәк көрәшкә? Мөнәсәбәт шулай ук инде без. Мин үзем Яңарыш авылыннан, безнең авыл бит инде шул көрәшчеләр авылы. Безнең авылдан 8 мастер спорт чыккан. Хәзерге вакытта инде әле берничәсе көрәшә дә. Алар шул атаклы Валид Ишмөхәммәтовлар, Илнар Әхмәтҗановлар. Шул безнең мәктәптә инде башка көрәш иденгә самый авторитетный шул авылда бит инде бик вариантлар күп түгел кружокларга. Шул кичкенәдән 2нче класстан заниматься итә башладым инде мин. Беренче тренерым Садыков Айрат Равилович, минем күрше иде. Шул алып китте көрәшкә. Кемнәргә карап үстең дип әйтик. Менә гадәттә бит инде барыбер кумирлар була. Менә кемнеңдер көрәшенә сокланып үсәсең, элек көрәшкән егетләрдән менә кемнәрне мисал итеп куя ала идең үзеңә? Минем өчен инде шул безнең авыл егете Илнар Әхмәтҗанов булгандыр. Аның техник яктан көрәш шул ул вакытларда самый матур көрәш иде инде. Һәм безнең абсолют батырлар арасында бер легендар шәхесебез бар. Ул да булса, һәркем дә белә, Ильяс Галимов. Кызганыч менән аның китүенә инде бер елдан артык вакыт узды һәм әлеге уңайдан аның дуслары, туганнары, гомумән көрәш буенча дуслары, якыннары аны искә алдылар. Әйдәгез бергәләп шулай әлеге чарадан репортаж карап алабыз. Вакыт бара, гомер үтә. Бер буын икенчесен алыштыра. Менә бу егетләрдә кайчандыр якташыбыз Ильяс Галимов кебек танылган спортчылар булырга мөмкин. Бүген алар мондай кунаклар кебек көрәш буенча дөнья чемпионы, спорт легендасы Ильяс Галимовны искә алырга җыелдылар. Авыл мәдәният йорты фойесында танылган спортчы истәлегенә багышланган күргәзмә дә оештырылды. Чемпион мира по борьбе кряж Ильяс Галимов сам только знал, сколько труда было вложено, чтобы завоевать каждое это звание. Шермешән районының Туймәт авылы мәдәният йортында Ильяс Саматулы белән таныш булган һәркем җыелды. Ильяс белән таныш идек, но бер генә очраштык аның белән. Шундай зур гына тауфатлы бер җегет килеп керде дә, мин дим, Ильяс ди, мин сезне таныйм. Но шундай ачык күңелле, зур йөрәкле. Ильяс Галимов чын татар батырының нинди булырга тиешлеген бөтен дөньяга үз үрнәгендә күрсәтте. Кем ул татар дигән сорау туса, һичшиксез бу очракта Ильяс Галимов дип әйтәбез. Ильяс белән аның бәхәр очрашу, һәм аның һәр алымы бернинди бәхәскә урын калдырмый көрәш киләмендә дә. 34 тапкыр район сабан туйларының батыры.
Бәлки инде Ильясның шундый татар көрәшендә озын гомерле булуы кемнәргәдер үзен күтәреп күрсәтергә мөмкинлек бирмәгәндер. Әмма ләкин аларга ул барда Ильяс кебек булу өчен көндәшне җиңү өчен тырышасың бит менә. Ул үз өстендә эшләргә, үзен җиңәргә кирәк. Туймәт авыл җирлеге халкы, Ильяс Галимовның туганнары һәм якыннары, бөтен Татарстаннан килгән кунаклар күренекле якташыбызны искә алды. Һәр детальдә Ильяс Самат улына карата мәхәббәт һәм хөрмәт сизелә иде. Кеше китә җыры кала диләр татар халкында. Ильяс Галимовның һәрбер көрәше үлмәс җырга тиң. Шуңа күрә аның турында истәлекләр мәңге яшәячәк. Гомумән, һәр районның үзенчәлекләре була. Бар безнең көрәш буенча ала киткән районнар, бар инде әзрәк орттагы рәтләрдә бара торган районнар дип. Менә сез үзегезнең районны ничек бәялисез? Алга омтылыр өчен тагы нәрсә эшләргә кирәк? Шартлар тудырыламы? Менә шөгыльләнү өчен заллар бармы? Тренерлар җитәрлекме? Шартлар, Аллага шөкер, бар. Һәрбер авыл мәктәпләрендә шул спорт заллар ачыла, эшли, тренерлар җитәрлек. Шул матлар яңа бөтен. Яшьләр белән күбрәк эшләргә кирәк инде. Балалар бит шул травмоопасный спорт дип шул көрәш түгәрәкләренә алып килү авыррак. Мин үзем дә теге 1-2 ел көрәш түгәрәкләр алып бардым авылда. Шунысы белән инде катлаулырак. Яшьләр дигәндә менә Рифат, син ни өчен сайладың көрәшне? Шул футбол, хоккейга бармадың мәсәлән. Хәзер бит инде популяр, җиңелрәк дип әйтик, бер яктан менә ләни физик көч кулланмый торган спорт төрләрен сайлар. Менә ни өчен көрәш? Минем әйтеп киткәнчә, әтидән абыйдан көрәш белән бәк күп еллар шөгыльләнгән һәм мин шуларның эзләреннән китеп, шуларның дәрәҗәләренә җитәсе килеп, көрәшне сайладым. Менә авыр булды, китәсе килгән мизгелләр күп булдымы көрәштән? Юк, алай дип әйтмәс идем. Көрәшне бик яратып йөрдек. Һәм әгәр дә без инде сабантуйлар темасын дәвам иттерәбез икән, сабантуйларда бүген шулай ук төрле күренешләр була. Мәсәлән, соңгы араларда тәкәдән тыш инде зур бүләкләр дә бирә башладылар. Кайбер җирдә аны инде жирәбә уйнаталар. Сезнең фикерегез, Изатна, ничегрәк карыйсыз? Абсолют батыр бер генә булырга тиешме? Һәм аңа бирергә тиешме әлеге бүләк? Хәзер белмим инде, әйтә дә алмыйм. Менә үзем абсолют батыр калдым. Безнең шул үземнең командадан иптәш егетемә лотерея уенча трактор менә чыкты. Бүтән кеше теге абсолют батыр дигәч инде абсолют батыр тотты дип уйлый. Аны ике яктан теге карарга була инде. Мәсәлән, шул җиңел веслар бит инде хәзер аны бит инде абсолют талмаска да мөмкин ул бер вакыттан. Бер уйлаганда алай да дөрес, икенче уйлаганда абсолют батыр бер генә булырга тиеш инде. Үкенечле булмадымы менә бүләкне җиңә алмагач? Юк, элеккеге мәсәлән традицияләр буенча килсә бит инде ул абсолют батырга әйләнергә тиеш. Шулай барырга тиеш. Хәзерге заманда шулай шушындый тәртипләр инде менә. Димәк, андый инде үкенү хисе калмадымы? Юк, Аллага шөкер, үземнең иптәш егеткә, дус егеткә эләкте, үземнең авылдашыма. Шуның өчен аның өчен дә шатланам. Әгәр дә менә бүләкләр турына килгәндә ярышларда көрәшне үстерү нинди дәрәҗәдә дип саныйсың син, Рифат? Әле үстерү өчен кирәкме? Һәм чыннан да көрәшчеләрне без бит ярышларда беләбез, акчалата, бүләкләр бирәләр, шулай ук. Монда әле сабантуйны гына алмыйбыз, рәсми ярышларында. Менә яшүсмерләр арасында син көрәшкән кеше буларак бүләкләр җитәрлекме? Әллә инде барыбер күбрәк башка спорт төрләрен сайлыйлармы? Нәкъ менә шуның өчен, шул сәбәпле. Көрәшне бик дәрәҗәле күрәләр һәм бик призовый урыннарга бик яхшы бүләкләр куялар. Мин әйтмәсәм, начар дип бик яхшы. Синең аңлашыла менә синең очрагында син әтиләреңә карап килгәнсең. Ә менә синең дусларың, якыннарың, аралаша торган иптәшләрең киләме алар көрәшкә? Менә яшьләрне җәлеп итү авыр түгелме бүген? Теләп йөриләрме? Теләп йөргән кеше үзенә карый инде, үзе йөргән кеше үзенә кирәк дип белә икән, йөри. Менә кирәк түгел миңа дисә, бүтән спортка, бүтән җиргә, бүтән бию анда мәсәлән шундый якарга китергә мөмкин. Һәм сез инде абсолют батыр исемен йөртәсез икән, андый батырлар күп бит һәм гомумән ел дәвамында ярышларда бик күп уза, хәтта менә бу җәйге периодта да берничә сабантуй, авыл дәрәҗәсендә дисеңме, район дәрәҗәсендәме, төрледән төрле менә федераль сабантуйлар көтелә. Һәм шундый ярышларның берсе әле безнең изге Болгар җирендә дә булды. Әйдәгез тамашачылар белән бергә шуннан видео язма карап алабыз.
Салам алейкум, По правилам соревнований 2 баллы алым ясалды. Казахстан көрәші тарафынан Россия чемпионатлары, Европа, dünya чемпионатлары үткәрелә. Безнең көрәшче Поздравляем абсолютного аматера, абсолютного победителя всероссийских соревнований по поясной борьбе «Кураж». Аплодисменты абсолютному батыру наших соревнований. Батырлар тапшыру үз эшен дәвам итә һәм бездә бүген кунакта Саба районы яшьләр арасында абсолют батыр Рифат Ахунҗанов һәм Айзат Зарипов, Балык бистәсе районы абсолют батыры. Егетләр, менә чынында тагын бер кат котлыйбыз сезне әлеге җиңүләрегез белән һәм бүген менә ниндирәк максатлар куясыз? Әле бит Сабан туйлар бетеп кенә, сезнең көрәш төгәлләнә дигән сүз түгел, нәрсәләргә әзерләнәсез хәзер? Айзат. Мин күбрәк авыл хуҗалыгы сферасында эшләгәч, мин главный агроном булып эшлим. Көн-төн басуда алай теге тренировкаларга берергә вакыт юк. Димәк, әзерләнү шунда уза инде. Әзерләнү шунда уза. Ә менә авыр түгелме бер-берсен берләштерү? Чөнки күп кенә көрәшчеләр әйтә бит, менә эшләү сәбәпле төп игътибар нәкъ менә эшкә юнәлдерелә дип. Һәм көрәшкә вакыт күп калмый дип. Менә синең очрагыңда ничегрәк бу? Юк, бер дә алай димәс идем. Мин шул физик эшләр анда күп тоже җитәрлек. Шабып киләм дисәң дә кырылдылар зур, шабырга була. Өйдәгеләрнең мөнәсәбәте ничек кырыйлар эшләгәнгә һәм көрәшкәнгә менә бер юлы. Көрәшергә көч биреп өстәп торалармы, әллә җитәр инде көрәшмичә тор дип әйтүчеләр дә бармы? Ансы да бар, җитәр инде дигәне дә бар инде. Көрәш дигәне, көрәшкәндә бит инде ул җиңгәндә куанычлы, бөтенебез куанабыз, шул командада, шул өйдәгеләр дә соревнованиялар үткән вакытта өйдә дә язып торалар инде, үттеңме курокнан да шулай. Рифат, син менә көрәштән тыштаган эшләр белән шөгыльләнәсең, инде кызыксынуларың бар һәм вакыт җитәме көрәшкә дә һәм башка әйберләргә? Көрәштән тыш тоже авыл җирлеге белән шөгыльләнәбез. Без үзебез атлар үстерәбез, шул атларны карап, бугында шул атларны көтеп карап йөрибез. Ә менә ул ярдәм итәме ничектер тәртип ягыннанмы, да әзерләнү ягыннанмы, атлар белән эшләү? Менә аңлашыла, авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләү ул барыбер көрәшчегә инде физик яктан нык булырга да, мәсәлән, тәртип ягыннан дип әйтик инде, үзен әзерләү ягыннан өстенлек бирә. Ә менә сиңа атлар белән бергә эшләү ничегрәк ул? Нәрсә бирә ул сиңа? Атларны көткәндә үзе бер тренировка дисәң бу, аның артыннан куып, аларны Мишәгә төшерергә дисәң дә генә аны мишәдән менгезергә кирәк, шулай куып йөрткәндә йөгереп, көз җыеп заниматься итәсең шунда. Сезнең киңәшләрендә белеп китәсез, менә яшь көрәшчеләргә, кемнәр бәлки әти-әниләр үзләренең улларын бирергә телидер бүген көрәшкә, менә нәрсәләр киңәш итәр идегез, Айзат? Әти-әниләргә бер дә курыкмаска инде, балаларын травмалар ала дип, ул травманы шул ук менә күрсәтеп торалар, самокатта жүргәндә дә алалар. Шул курыкмаска әти-әниләргә. Балалар алар яшакта шук булай инде, шул нык булып үсәләр, зато спортзалларда дуслар белән бергә физик яктан нык булып үссеннәр, сезнең кебек, менә сезнең мисалда чынында яшь буында безнең бүген көрәшкә тартылсын иде. Безнең тапшыруга килеп, үзегезнең фикерләрегез белән уртаклашканыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар теләп калабыз, алда да җиңүләрегез күп булсын. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сабан туйлары әле моның белән генә төгәлләми. 3 июль көнне Мөслим районында авыллар арасында федераль сабан туе көтеләчәк. Ә безнең батырлар тапшыруы һәм иҗат төркеме сезнең белән төгәл бер айга саубулаша. Исән-имин булыгыз.